Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Сезнең белән кабаттан бер хадискә бер җавап тапшыруы. Көннәрдән бер көнне Аллаһның хак хәбибе, мәрхәмәт иясе Мөхәммәд пәйгамбәр үзенең оныгы Хәсәнне кулына ала һәм кочаклый, иркәли, үбә башлый. Шул вакыт аның янына җаһилият вакытында зур дәрәҗәләргә ирешкән Әфрабил Харис исемле кеше килә. Ул четерекле мәсьәләләрне хәл иткәндә чакырыла торган казый була һәм һәр вакыт гадел хөкем итәргә омтылуы белән дан казана. Пәйгамбәрнең оныгын иркәләвен күргәчтен ул: "Я Расулуллах, я Мөхәммәд, минем 10 балам бар, ләкин мин аларның берсен дә үпкәнем юк", дип әйтә. Пәйгамбәр моңа: "Мәрхәмәтле булмаганнар мәрхәмәткә ирешә алмас. Кечкенәләргә карата йомшаклык белән яратып, олыларга карата хөрмәт белән карамаган кеше бездән булмас", дип җавап бирә. Ярату бик мөһим нәрсә. Кечкенә балалар моңа аеруча мохтаҗ. Аллаһның илчесе үзенең өммәтен дә һәр вакыт бер-берсен якын итәргә, бер-берсен яратырга чакырган. Ярату һәм мәрхәмәтлелек күрсәтү бала тәрбиясенең аерылгысыз бер шарты булып тора. Бер көнне Аллаһның илчесе янына бәдәви гарәпләрдән булган бер кеше килә һәм: "Я Мөхәммәд, димәк, сез балаларыгызны үбәсезме?" дип сорый. "Әйе, әлбәттә", дип җавап бирә Расулуллаһ. Бәдәви аңа: "Без исә бер кашан да үпмибез", дип әйтә. Пәйгамбәрбез Аллаһ Субхана ва Тәгалә сезнең йөрәгегезгә аз булса да ярату һәм мәрхәмәт хисен салмаган икән. "Мин нәрсә эшли алыйм?" дип әйтә. Шуңа күрә балаларга карата мәрхәмәтле булырга, аларны яратырга кирәк. Балаларның үзаңнарын үстерүнең иң төп һәм иң мөһим нигезе булып нәкъ менә ярату хисе тора. Барлык галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрелгән Аллаһның илчесе үзенең сахабаларына һәм шулай ук безгә дә шул принципны аңлатып калдырган. Без балаларны бик яраткан пәйгамбәрнең иярүчеләре. Аны үзебезгә үрнәк итеп алганбыз икән, без аның юлыннан барырга, балаларыбызга карата мәрхәмәтле һәм яратучан булырга омтылырга тиешбез. Пәйгамбәрбез булай дип әйтә торган булган: "Мин еш кына намазымны озаграк итеп укырга ниятләп баса идем. Ләкин җәмәгать арасында елаган бала тавышларын ишетсәм, намазымны кыскарта торган булдым". Расулуллаһның балаларны яратуы аның көндәлек тормышында бик ачык чагылган. Ул аларны иңнәренә утыртып йөрткән, алар белән шаярган һәм уйнаган, үзе башлап сәлам бирә торган булган. Башка кешеләргә пәйгамбәрбез баласы булган кеше баласы белән үзе дә бала кебек булсын дип киңәш итә торган булган. Бер көнне ул кошын ерткыч хайваннар алып киткән баланың кайгысын уртаклашырга бара. Кайвакыт авырып киткән балаларның хәлен белергә чыгып китә торган була. Шуңа күрә балалар да аны бик яратканнар. Бәйрәм көннәренең берсендә кечкенә бер малай бер читтә елап утырган була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям аның янына килеп, нигә елаганын сорый. Бу бала әйтә: "Минем әтием дә, әнием дә юк", дип җавап бирә. Аллаһның илчесе бу баланың башыннан сыйпап: "Әгәр теләсәң, бүгеннән башлап синең әтиең Мөхәммәд, әниең Гайшә, апаң Фатыйма булыр", дип әйтә. Һәм үзенең өенә алып кайтып, аны ашата, шатландыра, иркәләп сөя. Ятим балаларны шатландыра белү бигрәк тә әһәмиятле. Аеруча бүгенге көндә. Чөнки җәмгыятебездә начар холыклар һәм зулым бик киң таралган. Баланы гел ачуланып тормыйча, нәфрәт һәм зулымнан саклап, ярату һәм мәрхәмәт эшендә игътибар биреп үстерү менә нәрсә зур әһәмияткә ия. Шушы очракта гына без өммәтебезнең һәм шулай ук бөтен кешелек дөньясының бәхетен кайгырткан булырбыз. Шул фикерләр белән мин сезнең белән сау булашам. Allah'a emanet olun değerli izleyenler.